И, и куда мне теперь? Где приложение отправить? Отправить. Угу. Жамагат, не обращать внимания, это у нас проверка связи. Я попыталась до этого, как бы, туда-сюда. Файлер, эльфиелер, сиренелер, алсулар, всем огромное. Вот. Ну-ка просмотреть. Что смотреть-то? Так, эфир. Хайли Кишлер, здравствуй, фанзиелер, ожидание. Я жду Алсушку. Где? Детка моя. Я прям сейчас найду с ума от радости просто вообще. Слушай, у тебя платок еще краснее стал, по-моему. Это от радости, дорогая моя. Конечно, дуракларға қызыл түс вообще келіше. Сені көруден сосын қарал, мен сенде болғанда мен матурақ көрінейдім. Мен что-то өзімді жоқ, бек матур. Не пиши, айтам бит қызылырақ болып кетсін сенге ол. Міне сіз қарайсыз ма? Қарайбыз, қазір уақыт жетейінді, қазір қарайбыз, әйе? Нәрсе қарайбыз? Біз қарайбыз, Зулейха открывать глаза. Закирова, Жин, ой, ребят, кішілер, сен yazалар ма вот это? Выходит у тебя вот это? То, что салям халля? Выходит, да, это все выходит, әйе. Мен иде. Қоя деген. Жин, азатлар, айдатлар, привет, інім. Вау, жігіттерге қарайсың, не? Қаралы. Сен яқшырақ іштілесің делер мұнда. Да? Вот, да. Канал, извините, Зулейха. Почему? Потому что, Потому что телефон, поэтому қарағыз. Ага. Дегенде фильмнарны, киношарсы. Ну, мына қазір біз сенің білен үйрендік, нешік прямой эфирға шығарға екеулесіп. Қазір бүтәнлерні шақырып боламысың мұнда, или только екі генә кіші кіре алады? Вот надо посмотреть, надо порыться. Я же тут салем, жид. Лейсер апаны Қызлар бар екен мұнда, қаралы. Өзі-біздікілер. Карантин қошан біті олсу, кстати. Сен білесің ма? Иде отырсақ, 30 апрель күні бітерге тиіш. Но иде отырмасақ, ана әлі ұзын айталар. Ты думаешь, олсу? Я думаю, что да. Апрельда? Я думаю, что да. Yok, мне кажется, что некоторые учреждения будут работать только в масках и в перчатках, как бы, да, а школьные учреждения уже точно работать не будут. Мне так кажется. Менің шундай уйларым. Білмеймін. Сен шундай матур етіріп сияшасың, Алсу. Мен сені прям сұқланам. Шундай ауыр кино бит. Бик ауыр кино бұл, жамағат. Ну, мне кажется, в жизни было намного хуже, чем у Зулейхи на самом деле. Там было бы вообще не сладко было. Да, до июня, да, кстати, до июня, скорее всего, когда Дептиллер. Июнь, да. И 9 мая. Уже скачок какой произошел в Москве, бит-каты. Шуар көре. Ну, қарайлар инде, какой будет диапазон заболеваемости? Диапазон музыкальный слово. Алсу, сен вообще, ақыллы, сен вообще. Диапазон деген сіздер білесің, сен қойсы каналы Зулейха. Жаны білмеше қалдың, Россияда бар ау. Все смотрим Россию, нешеде, 9-да, 20-да ма? Россия один, если по пульту смотреть, это второй канал. Но он Россия 1 деп атала. Вот. Я, во-первых, да, Россия канала. Салям
Зулейха по второму. Ну да, это Россия. Нишләп карыйбыз? Щенки, не. Анда безнең ниләр, книга лучше, может быть. Ну, книга всегда бывает лучше. Мгм. Потому Ну что да. там же Ну вот, допустим, фантазии. я посмотрела 2 серии, да. После первой серии у меня осталось очень много вопросов, которые как бы я не нашла ответ, потому что я книгу сама не читала еще. Вот. И поэтому остались кое-какие вопросы. Я у девочек спросила, которые книгу читали, и они мне все объяснили. И мне только после этого стало понятно. Вот. Закирова Поэтому надо... Салям. Ага. Команда? Силет Закирова. Үзебезнекеләрме? Вот, шуңар күрә китапны укырга кирәктер, дуслар, әйе. Меня, кстати, прислали электронный вариант, я тебе перекину его. Перекинь, пожалуйста, мен как раз менә хәзер вакытым күп, укыр идем, рәхәтләнеп. Рәхмәтләсән, ярар. Ну, фильм тяжелый, но Джамагат ГУЛАГ, Ага. он вообще жеңіл булырга не может никак. Ведь все-таки күпме кеше башларын салган. Это вообще тяжелая тема, на самом деле. Әйе. Поэтому... Ахырына кәтлек карыйк инде киноны. Аннары Аннары фикерләребезне әйтербез. Бөтен Да. сериялар беткәч, Алла берсә. Әйе. Айнур Шигади. Айнур, ну конечно, татарча сөйләшәбез. Ну конечно, ну да. Вот он инде ул. Кая? Арттамы? Бу мин, бу яшәү. Яшчагым дип бит әле. Яшчагым дип. Бик шибәр, әйсән. Бит вообще утопически. И Саба районына күсәләмнәр, яратабыз, рәхмәт сезгә дә. Рәхмәт зур Сабалар. Без дә сезне бик яратабыз, теләче Саба. Что-то умный хотел спросить, что еще килмәсә. Ишетегез килмәсә. Да. Алай әйтмәгез инде. Нинди булырга тиештең анда артистлар менән? Ничек булырга? Анда бит инде барыбер бу беләсезме, бик күп режиссердан тора бит. Режиссер укый аны. Ул күз алдыннан ниндидер артистларны, ул үзенчә күрә аны. Менә сез укыйсыз, һәрбер кешенең үз фантазиясе. Күз алдын. Ну менә укымаган шул, укырга кирәк. Ташкентка, әлбәттә, сәлам, шундый барасы килә, осы барабыз Ташкентка. Сабан туйга. Ташкентларга бик күп сәламнар, сагындык сезне. Ташкентта хәзер бик матурдыр инде. Матур, жылы. Мин Ләйсән, мин гел яулыктан тормыйм. Это мен просто очраклы хәлдә рәвештә генә. Мариночка, сәлам. Про Зулейху, әйе шул, про Зулейху әйтәбез монда. Кино турында. О, монда Гөлнара Габидуллина, наша индианочка кірді. Монда Мариночка Карпова кірді. Сен айттың ма? Римов Фатехова Румия. Нәрсә, не, ржаясың, кімәлі? Врат күп. Разврат. Уйнамадың. Ну, анда ул ни өчен кирәк инде, наверное. Менә шул бөтен кеше ничә бала эшлиләр инде дип. Халыкның ул вакытта шул дингә карата үзләренең татарча отношение ничек әле ул отношение? Карашлары шушындый була. Марат, это для контраста все делается же. Короче говоря, карантиннан чыгабыз да. Без кая барабыз сыйласты? Кая барабыз? Кайда чакырасың, шунда барабыз? Барабыз. Хәзер чакырдылар. Ташкентта менә хәзер укыдым, икенче атна яңгыр ява икән. Ну, икенче атна бармабыз, юк. Сабантуйга барабыз, Алла берсә. Сез кинода дисез. Уйныйбыз инде, уйнатсалар, менә уйнаттырмыйлар әле.
Münasebet. Münasebet. O Feride, Dubravli'den selamlar de. Kilu. Selam. Мен мында белә торган кешеләр, Фәридә сәлам, Дубравныйга тоже бездән сәламнар. Я Барышын генә бәйләдегезме? Мин да Фазлыев, товарищ Фазлыев авызны каплыш. Мин уйнамадым. Мин уйнамадым, но анда шуның күп кеше уйнады, кстати, Америкадан. Рәхмәт Америкага тоже бездән. Я даже знаю, что Америка. Поэтому рәхмәт бик зур. Сен бик продвинутый лейсән. Мен вообще трагический. Инде минем кая гына юк. Австралия, Америка. Хәерле көн. Серия ачкан сайын безнекеләр төшә. Шуңа күрә мин аны вообще прям бик кызыксынып карап утырам инде. Тагын кемнәрне күрдем. Самый главный сен артта күрмисез, артта Габдрахманович йөреп йөри. Мондый сакал ясатканнар аңа күбәйттереп. Башкортстанга сәлам. Ничек мин вообще яулык килешә. Алсу икенче тапкыр сиңа тоже яулык ябарга кирәк. Икебез белән шау утырырбыз. Менә мин дә шулай дип уйлаган идем. Сиңа карыйм да бәйләсе килә. Үземнең дә. Безне Нурзидә ярата. Рәхмәт Нурзидә, без дә сезне яратабыз. Не выхмао. Алсушка, я тебя обожаю. Кто-то меня обожает. Рәхмәт Региночка Заманова. Регина, бик зур рәхмәт сиңа. Әнигә сәлам күбәйттереп яна. Мәйдан космосқа узган шикелле бөтен кешене карап. Әйе. Без бит сирәк чыгабыз прямой эфирга. Шуңар күрәдер инде. Мин 5 минут калды, ни Алсу, тиз генә бер нинә әйтәбез дә. Берне, нине. Бәрәбезме? Бер җыр. Кирәкми о суга яулык, аның бигрәк тә у него чәчләре субханалла кап-кара чәчләр. Юк, кирәк. Кашлар, әйтмәсең нәрсәме? Что ли, Зәлия, Мәскәүская, синме бу? Сәлам, шляпалар киеп. Судан сәлам, обязательно. Давай, башлана, тизгенә яулык. Яулыгың матур. Biz татарча беләбезме бер җыр? Беләм инде берәр генә түгел. Давай, кайсын җырлыйбыз соң? Авыл хатыны, тем более. Любой. Что хочешь, давай берне әйтәбез дә. Ярарыңны кырып утырма инде. Просто сходу гына берне. Молодец, güzel. Ташлар, агарчаклар, бергә булган вакытларны сак. Эй, анаттым. Бигрәк югары алды. Сезнең чакта күрмәсәң бу. Фәридә белән чыгарбыз әле прямой эфирга, бергә җырларбыз. Син дә кушылырсың, яме? Алла бирсә. Я буду чисто вам морально, андай ике кеше генә сөйәш, кызганычка каршы. Прямой эфирга. Эшне сыйдырырбыз, Бүлмәләр икән, 4 кеше бу яктан рәхәтләнеп, лык сөйләшкән булар. Әлфия, сәлам. Алла бирсә ярар. Әкрен генә сиздермичә яшь гомер Сүзләрен беләсеңме? Бердә картаймыйм, наратыны көтә картаймыйм, йөрәксең, моңлар сырланса да, үтүгәлер җүрлек дип Чурас.
Жырларда, жырларда. Мында не получается, малай. Ты опаздываешь, мен опаздываю, мында как Что-то икәүләшеп жырлап булмый икән монда. Проба ясап. Нитешик, алсо. Ярар. Я прямо рад булган. Мин дә. Сөйләшәсе килә инде монда уже. Ярар, Ләйсән, давай кино карыйбыз. Да. Ярар, исән сау булыйк, самый главный. Да. Ширләник, авырмыйк, кәефләребез яхшы булсын, күтәренке булсын. Сугышлар булмасын. Во. И алсу. И мен кешере инде син. Юламай, Коронавируслар бүткәч. Җыелышып. Мунчалар кіріп. Жырласып тұрырбыз. Алла берса деген. Килеп җитәр бу заман, килеп җитәр. Ярар, пока, яма. Давай, пока-пока. Кино қарағыз. Давай, пока-пока. Пока-пока. Пока. Пока. Завершаем. Не туда нажимаю. Завершить.